Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Зәтуллина булармын. Бүген безнең программада. Тарихны белмәгәннең киләчәге юк. Бу Марҗан институты белән бергә беренче мәртәбә шундый зур мероприятие, аны түгәрәк стәл дип әйтәбез. Бу мероприятиянең эчтәлеге именно безнең Оренбург татарларының урнашкан, беренче башлаган, беренче гаиләләр. Пласт мәчете тарихы, ата-бабалар мирасы ышанычлы кулларда. Шул фотография буенча теге масштабына ишек 2 метрлы, әйме? И масштаб буенча үлчәп чыгарды, ишнасы бруслардан булайтыр каркас кына салды. Шулайтыр. Анасын өмә җыеп, аны күтәрде. Ринат белән Айгөл Шәрәфетдиновларның бәхетле гаилә серләре. Башларың әйләнсен сәүлә, син миңа бәхетле әйләнер. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам иттерәм. Ватаныбызның, туган ягыбызның узганын белмичә һәм өйрәнмичә алга карап яшәү мөмкин түгеллекне тормыш һәр вакыт искәртеп тора. Бу хакта Татар Каргаласында оештырылган түгәрәк өстәлдә сөйләштеләр. Оренбург төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумы Татар Каргаласы мәктәбендә узды. Җыенда махсус кунаклар, Казан галимнәре дә катнашты. Түгәрәк өстәл нәтиҗәләре хакында Оренбургтан үз хәбәрчебез. Бу күргәзмәдә җирле язучы, отставкадагы подполковник Рәшит Кушмөхәммәтовның иҗат эшләре. 9 китабының берсе Казанда нәшер ителгән «Шагнувшие бессмертие». Ул Чеснока авылы халкының Бөек Ватан сугышындагы батырлыклары турында. Китапта Лыкман Рафиков хезмәт иткән взводның сугыш юлы һәм соңгы бәрелештә сурәтләнә. Аның бер генә фотосурәте дә сакланмаган. Бу истәлекләр буенча эшләнгән фоторобот кына. А не еще меня Советлар Союза Герой исеме бирелмәде. Татарша айтым, Кажап, потому что я не знаю. Разные версии существуют, но тем не менее это люди, которые пришли на войну, попали уже, прямо скажем, в феврале 1943 года. Может быть, из-за того, что у них боевой стаж был не очень высокий. Хәвәскәр авторлар үзләре яшәгән җирлекнең үткәнен тасвирлап, кызыклы гына басмалар тәкъдим итеп тора. Бу шәҗәрәләр төзегәндә дә булыша. Аның булган 5 улы и бер кызы, Гани Камал. 5 улы да мулла булып чыкканнар, укып менә монда, Каргала мәдрәсәләре. Кайсында мин белмим. Но шушы урамларда йөргәннәр минем бабайлар инде. Уразовлар гаиләсендә Абдуллиннар һәм Мөхәммәдияровларның 9 буыны тасвирланган шәҗәрә бар. Мәхмүд, Наҗия, Фатих балалары имнауы безнең төп балалар гаилә. Минем бабайның әтисе Мөхәммәдияров Садык Юсуп улы Гани байда приказчик булып йөргән. Данлыклы сәүдәгәрләр Хусаиновларда хезмәт иткән, бабайларының мөһере сакланган. Бу Хусаинов Гани да эшләгән минем прадедның печати. Мөхәммәдияров Садык Юсуповичның. Кызыксынудан музей оештыруга, әлеге адымны ясаучылар арасында милләттәшләребез дә аз түгел. Искандаровлар 18 гасыр урталарында Казан губернасының Арча якларыннан күчеп килеп, Каргалга нигез салуда катнашкан. Соңыннан Чебенле авылына күченгән нәсел ул. Үрге Чебенле авылы Татар Каргаласыннан аерылып чыккан 40тан артык авылның берсе. Үрге Чебенле музейын күп еллар барышында мәктәп директоры булып эшләүче тарихчы Рәшит Искандаров улы Әнвәр белән төзи. Алар укучыларга Татар Каргаласы турындагы Сеитов Пасат китабы автор буларак та билгеле. Бу Марҗан институты белән бергә беренче мәртәбә шундый зур мероприятие, аны түгәрәк стәл дип әйтәбез. Бу мероприятиянең эчтәлеге именно безнең Оренбург татарларының урнашкан, беренче башлаган, беренче гаиләләр. Җирле төбәкчеләр, туган якны өйрәнүчеләр арасында галимнәр, педагоглар, хезмәт ветераннары. Доклад темам Рамиевларның династиясе турында. 4 буын Рамиевлар турында. Алар бит инде безнең Оренбург белән бик бәйле. Оренбургның үзәгендә аларның йорты хәзердә сакланып калган бик матур йорт. Түгәрәк стәлнең махсус кунаклары Казаннан килгән галимнәр. Күбрәк акцент ясадык инде
татарские династии деген генеалогия, родословие, шаджире деген нәрсеге инде шундый тематикаларга тукталдык инде предпринимательская деятельность һәм шул киләчәктәге инде менә шул теге саклап калыр өчен тарихын минемчә менә бу төбәкчеләр белән эшләүе тарихчыларга да бик зур файда килә. И төбәкчеләр үзләре дә алар үсеп китәләр, тарихчы уровеньна үсеп китәләр дә, шуңа күрә бу безне икебезгә дә кирәк нәрсә дип уйлыйм. Түгәрәк стәле җылы дустанә шартларда узды. Туган якны өйрәнү һәм тарихи хәтерне саклау буенча бик күп мәсьәләләрдә фикер алыштылар. Төбәкнең, җирлекләрнең үткән юлы белән кызыксынучылар арта. Хәрәкәткә яңа кешеләр килә. Төбәкчеләрнең дә, галимнәрнең дә игътибарыннан читтә калган борынгы урыннар күп. Мәсәлән, киләсе елда Татар Каргалысына 280 ел була. Каргалы елгасы ярлары буенда урнашкан һәм өйрәнелеп бетмәгән 19 гасыр сәүдәгәрләренең җәй айларында яшәгән истәлекле урыннар әле эзләнүләр көтә. Шуңа да фикердәшләрнең берләшүе мөһим. Каргалдан 2 мәртәбә бабай 2 караван ебәргән. 1750 елны, аннан соң 1751 елны 10 меңлек караван ебәрә. Шуннан соң 28 ел турып Бикмөхәммәтов Бойта, ул саклана, аның язган дәфтәрләре Петербургта. Мәгълүматлар сезгә, тарихчыларга минемчә зур бер нәрсә булырга тиеш. Төбәк тарихын өйрәнүчеләр белән галимнәрнең планнары зурдан. Тарихчыларга, төбәкчеләргә бергәләп, шулай итеп, менә фикерләшеп, киләчәктә менә шундый бер сборник материалов шикелле нәрсә чыгарга исәп бар. Бу басмада татар авылларының тарихыннан тыш, милләттәшләребез тормышы, көнкүреше, язмышы, мәдәнияте дә урын алачак. Әлеге эшкә дә яңа төзелгән Оренбур төбәкчеләре оешмасы алыныр дигән ышаныч бар. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, татарлар. Чиләбе өлкәсендә 4 мәчетнең гасырдан артык тарихы бар. Берсе Төбәк башкаласында, икесе Троицкида һәм Пласт шәһәрендә. 19 гасыр ахырында нигез салынган Пласт мәчетен бер буын төзегән. 20 гасыр ахырында икенче буын тырышлыгы белән җирле мөселманнарга кире кайтарылган. Пласт мәчете тарихы татарларның үз иманнарына тугры булуларына һәм ата-бабаларының мирасын кадерләүләренә тагын бер дәлил. Бу мәчет бүтән Пласт шәһәрендә бердән-бер 19 гасыр ахырында нигезләнгән. Мөэминнәр өчен беренче тапкыр 1900 елда үз ишекләрен ача. Аны төзү тарихы турында җирле тарихчы Равил Хайретдинов сөйли. Симонов Игорь Митрофанович. У него очень много татар работало. Они к нему обратились: помоги нам построить мечеть. У нас денег не хватает. Не вопрос. Он выделил деньги не только для мечети, но и даже для постройки школы при мечети. А татары уже на субботниках готовым лесом все это возвели. Мәчет прииск мөселманнарның рухи гына түгел, мәгърифәтчелек һәм мәдәни үзәге дә булган. Совет власты урнаштырылганнан соң, Пласт мәчете дә башка күп кенә гыйбадәтханәләр язмышына дучар була. Мәнәрәне кисеп бәрделәр мәчетебез, аны бирделәр Золото скупка дигән бер магазин булып калды. Кыйммәтле металларны тапшырып, кешеләр монда товарлар сатып алганнар. Аннары 1951 елдан 80 елга кадәр бу бина җиһазлар, хуҗалык товарлары кибете булган. Пласт мәчетенең яңа тарихы узган гасырның 80 еллары уртасында башлана. Берничә ел буш торган бинаны кире кайтаруны сорап, мөселманнар шәһәр түрәләренә мөрәҗәгать итәләр. Ләкин җирле хакимият баш тарта. Хат өлкә җитәкчелегенә языла. Чиләбе өлкә комитетыннан Габделәхәт Хакимовның хаты буенча тикшерү нәтиҗәләре турында хәбәр итүне сорап, Пласт шәһәр комитеты секретарына бирем килә. Пластның баш түрәсе булай итеп җавап бирә. Товарищ Хакимов считает, что руководители города обязаны вернуть обществу здание по улице Ленина, под скобочка здание бывшей мечети, так как, по словам Хакимова, оно было построено в конце XIX века на средства их дедов.
и впоследствии якобы незаконно конфисковано государством. Һәм шунда ук Плас түрәсе үз карарын да китерә. Иптәш Хакимовның дәгъвалары законсыз. Закон буенча бу бинага беркем дә дәгъва итә алмый. Чөнки кемнең акчасына һәм аны кемнәр төзегән, алар күптән үлгән. Бу бина 1932 елдан шәһәрнең сәүдә балансында тора, дип яза Неклюдов. Ә ул вакытта бу оешма күптән таратылган иде, дип искә ала Мөхәммәд Камил Габитов. Бу бит здание басып торды. Йозак белән. Торалды, юк булды. Сүз кабат документларга. Хакимову, улица Тукая, 58, ушында торган иде, о предоставлении помещений для собраний, встреч граждан. Приглашаем товарища Хакимова, Сабирова в библиотеку побеседовать, выяснить, что они хотят. Нашынды, аларны чакырталар. Сабиров, тогда депутат булып йөргән иде. Бу әңгәмә нәтиҗәләре турында тагын бер җавап Чиләбегә аша. Хакимов сүзләренчә, дип яза шәһәр түрәсе, мәчет милли мәдәниятне, традицияларны торгызуга ярдәм итәчәк. Шәһәрдә татар-башкорт кунак бүлмәсе эшли. Октябрь мәдәният йортында мөселманнарга очрашулар үткәрүгә бүлмәләр бар. Түгәрәкләр оештыру, иҗади һәм сәнгать үзенчәлекне үстерү өчен барлык шартлар да тудырылган, дип языла хатта. Бу мәчетне бирмәс өчен менә ДК Октябрьдә шунда. Анда инде ул религиозный түгел бит инде, анда без намазны укып йөрергә. Анда имештә кружки эшләгез, ягъни эшләгез. Шәһәр башлыгы 1989 елда яза. Татар-башкорт телен өйрәнү өчен мәктәпләрдә факультативлар ачу кирәклеге турында җәмәгатьчелек фикере өйрәнелә. Татар телендә радио тапшырулар үткәрү планлаштырыла. Әмма хәл биредә бүген дә үзгәрешсез. Планнар кәгазьдә генә калган. Плас шәһәрендә мөселман дине җәмгыяте 1988 елның көзендә теркәлгән. Югары инстанцияда рәсмиләштергәннән соң мәчет төзү өчен җир участогы бүлеп бирергә вәгъдә итә Плас җитәкчелеге 1989 елда. Урын имештә бирәбез, сез мәчетне үзегез салыгыз берәр җирдә дип урын бирәбез дип әйткәннәр иде. Ул Ахәт абай әйтә, юк, бу мәчетне безгә бирегез дип. Мәчетнең борынгы бинасын кайтару өчен көрәш 2 ел дәвам итә. Менә шундый авыр эшләр иде менә монда. Теге бирмичә, обком партия, горком партия, ул бит нитте аяк шалды. Соңыннан ачкычны бирделәр, ачкычны бергәч без мәнәрәне куярга булдык. Беренче эш итеп манара урнаштырырга карар итәләр. Җирле тарихчы Раул Харидинов та элеккеге мәчет фотосурәте сакланган була. Шул фотография буенча теге масштабына ишек 2 метрлы, әйме? И масштаб буенча үлчәп чыгарды, и шунысы бруслардан булайтыр каркас кына салдык. Шулайтыр. Анасын өмә җыеп, аны күтәрдек. Ул вакытта әле намазга йөрүчеләр аз булганлыктан, ураза, курбан гаетләреннән җыелган садакалар хисабына гына алып барыла мәчетне төзекләндерү ише. Бүтән кешеләр, бүтән шәһәр. Анда төрле милләт кешесе булды. Мәчет бинасын мөселманнарга кайтару, аннары бинаны төзекләндерү эшенең башында торган Габдулла Хакимовның кызлары әтисенең язмаларын өйрәнәләр. 91 елны әтигә согласованно не бирде. Мәчетнең документы. Мәчетнең үзе рөхсәт бирде. Онса әтинең укыганы, Уфада укыйды әтим. Хәзрәт Муллаешын алып барырга. Бу сары кагыз битләрендә төзекләндерүдә күпме акча сарыф ителгәнлеге турында искәрмәләр, смета, башкарылган эшләр исемлеге. Габдулла Хакимов чыгымнар турында гына түгел, һәр башкарган эшләре турында да язган. Түрәләр кабинетларына баруны да теркәгән, эшке кичерешләре белән дә уртаклашкан. Под номером 16 Сезар. Сколько нервов, нервотрепки и унижение со стороны нечестных людей. Ты один Бог знает. И это продолжается. И вот даже в отчете своем пишет, Бөек Ватан сугышы ветераны Габдулла Хакимов башлангычы белән Плас мәчетенең борынгы бинасы җирле мөселманнарга кайтарыла. Аның янында тагын 7 кеше активлык күрсәтә. Шул 8-нең берсе генә бүген исән. 90 яшьлек Мәдинә Ризуанова. Күп кешеләрдән наил булды. Без Уфага бардык 2 разы. Аннерхан, Мулагали и Зәннулла. Ахат абый, конечно, күп йөрде.
Мәдинә Паризуанова аларның һәрберсен хөрмәт белән искә ала. Ә борынгы мәчет менә тагын 30 ел инде көн сайын шәһәр мөселманнарын намазга җыя. Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Смоленцев, Чиләбе өлкәсе, Плас шәһәре. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Ринат белән Айгөл Шәрәфетдиновларның бәхетле гаилә серләре. Башларың әйләнсен сәүлә, син мигә бәхетле. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. ТНВ каналының 20 еллыгы турында сөйләшүне дәвам итә. Тарихи ватаныннан читтә яшәүче татар кешесенә үз милләтеннән булган тиң парны табу җиңелләрдән түгел. Бер милләт, бер дин тотучы, бер телдә сөйләшүче ир белән хатын бер-берсенең горыф-гадәтләрен, йолаларын, мәдәниятен яхшы белә. Аның нәтиҗәсендә мөнәсәбәтләр яхшы, гаилә нык, бердәм була. Киләсе видеоязма геройлары Ринат белән Айгөл Шәрәфетдиновлар шундыйлардан дисәк ялгыш булмас. Аларның кавышу тарихлары киләсе видеоязмада. Яшь гаилә Шәрәфетдиновларның туйлары әле күптән түгел генә 3 июньдә узган. Ринат Айгөлне кадерләп, кулыннан тота. Мондый мөнәсәбәт аларның беренче танышу көненнән үк башланган. Танышуга килгәндә ул да бик кызыклы булган, социаль шелтәр ярдәмендә. Егет кызны бер күрүдән үк ошаткан, тик аңа язарга батырчылык иткәнче ярты ел күзәтеп торган. Она ходила в походы, она дизайнер, вот. На сплавы ходила. Ну, я вот просто наблюдал, фотографии смотрел. И где-то, получается, в декабре Айгуль выложил фотосессию с сестрой. Вот. Ну, и я что-то почувствовал, что-то внутри меня сжалось. Ну, это реальная история, как бы вот так вот. Оп. Да, случилось то, я о чем мечтала. У меня сменилось окружение полностью, сменился круг общения. Я познакомилась с Ринатом. У нас оказалось много общего. Танышканда Ринат электрчы һөнәрен сайлап, Чиләбенең татар яшьләре берлеге активисты булып йөри иде. Егет кызны шәһәрнең барлык татар чараларына катнашырга өнди. 2019 елда Айгөл Чиләбе өлкәсе татар конгрессы уздырган татар кызы бәйгесендә катнаша. Ринат сөйгәне өчен җан ата. Айгуль Рахматуллина – будущий дизайнер с огромным количеством увлечений. Среди них и музыка. Из родного села Аминева она уехала учиться в Челябинск. Возможно, и это сыграло свою роль. С недавнего времени я ощутила, что я хочу ощутить всю культуру татарскую. Я захотела жить этим, и поэтому я пришла на этот конкурс. 2021 елда Айгөл Башмагым Чиләбе татар халык театры спектаклендә фәхрия, 2022 елда Хуҗа Насретдинның 5 хатыны спектаклендә Тутый-хан ролен башкара. Әлеге спектакльләр татар телендә куелган. Айгөл туган телен камил белмәсә дә рольләрен башкарганда бик тырышкан. Литературный татарский язык в спектакле легче дается, потому что я его заучиваю. Репетиция. Да, репетиции, взаимодействие. Понимание есть, я язык понимаю, но очень плохо на нем говорю. Песни резонируют очень просто, это как бы просто отдушина, так сказать. Но свободно излагать мысли. Вот пару слов там знаю, там можно как на каком-то бытовом уровне я что-то пойму, просто пойму. Туйларын яшьләр татар горыф-гадәтләре нигезендә уздырганнар. Хәләл табын, татар җырлары һәм биюләре белән. Башларың әйләнсен сәүлә, син мигә бәхетле. Күрмәсәм мин сине дөньяда, ярадым әйгәрәсем. Хәзерге көндә Ринат һәм Айгөл үзләрен Чиләбе шәһәрендә татарларның актив вәкилләре буларак күрсәтә. Киләчәктә туган халкына мәхәббәтне алар балаларына да тапшыру өмете белән яши. Уңышлар аларга. Роза Диатуллина, Әлфия Габдушева, Салават Кыямов, Татарлар, Чиләбе өлкәсе. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 20 елга чигереп, республика телевидениесенең тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга.
Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Телевидение чыннан да күмәк хезмәт. Бу эштә төрле профессия кешеләре катнаша. Бу айдан менә 2003 елның августында булган чыгарылышларда күренекле операторлар, режиссерлар турында да кыскача гына белешмә биребез, искә төшеребез. Һәр телевидение каналында информацион программалар әзерләүче редакция һәр каналның умыртка баганасы кебек кабул ителә. Шуннан да алар гаять мөһим эш башкара. Исәнмесез, Яңа гасыр телевидениесендә Татарстан хәбәрләре. Сезнең белән Гөлүсә Гамадиева. 29 август Яңа гасыр каналының туган көне. Моннан нәкъ 1 ел элек Спутник каналы тәүге тапкыр дөньяга аваз салды. Галәм киңлегендә югалып калмый, тиз арада үз аудиториясын туплый алган каналны хәзер Россиядә генә түгел, чит илдә дә карыйлар. Тәүлегенә 19 сәгать дәвамында күрсәтүче Яңа гасыр инде хәзер тамашачыларына 40тан артык тапшыру тәкъдим итә. Аларның күбесе турыдан-туры эфирда күрсәтелә. Дөрес проблемалар да җитәрлек. Төп мәсьәләләрнең берсе трансляцияны җайга салу. Татарстан игенчеләре республика көненә үзенчәлекле бүләк ясарга, бертөкле культураларның 85%-ын җыеп алырга ниятли. Тик яңгырлар аркасында урып җыю темплары акырнайды. Республиканың 8 районында әлегә эшләр бөтенләй туктап тора. Яңгырлар яумаган чиракта бәйрәмгә барлык мәйданның 55%-ын җыярга мөмкин булачак. Урып җыю темплары буенча Татарстан Идел буе өлкәләре һәм республикалар арасында беренче урынны алып тора. Шулай ук уңышлылык буенча да. Бу гектарыннан 29,16 центнер Россия төбәкләре арасында республика алдынгы урыннарның берсен били. ТНВ үзенең кыйбласын билгеләгәндә ирешкән уңышлар турында киләчәктәге очрашуларда да дәвам итәрбез дип уйлыйм. Бүген монда әйтерсеңлә туташның рухы үзе килгән. Ишбобой бай тарихлы авыл. Күренекле шәхесләре дин, мәгариф үсешенә зур өлеш кертүчеләре белән данлыклы. Борынгыдан килгән матур яланы Казахстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Ишкен авылында тагын бер бәхетле мизгел. Бүген монда яңа гаилә хасил була. Әлеге менә беседкада өлкәдә чыга торган бердән-бер татар газетасы Өметкә язылу бара. Без Көньяк Урал дәүләт тарих музее оештырган Идел Болгары бөек мирас исемле күргәзмәдә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Тапшыруыбызны Разил Вәлиев шигырь юллары белән төгәллибез. Туган телдә тарих хәтере бар. Ул мәңгегә җанга уелган. Туган телгә иң кадерле һәйкәл безнең күңелләрдә куелган. Ана телебезне кадерләп саклап яшик. Сау булыгыз.